Assalamu алейкум, muhtaram milletdaşlar. Siz Яңа Гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Быелга кыш артык салкын булмаса да, тиз генә бирешергә теләми әле. Күрәсез, март салкыннары дәвам итә. Алдагы көннәрдә дә артык җылы дип куандырмый синоптиклар. Юш карлар явачак, температура да 5 градустан артмаячак диләр. Һава торышының булай булуы хәерледер әле. Булган кары акырынлап кына туфракка сеңәр. Су басулар, көчле ташулар күзәтелмәс дип ышаныйк. Бүгенге чыгарылышта тимер атлар чәчүгә чыгарга әзерме? Арча районыннан безнең репортаж. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Менделеевский районының мөмкинлекләрен без дә күреп кайттык. Быелгы яз үзен ничек күрсәтер? Бу хакта галим Олег Шайтанов фаразлары. Йомыркасы шитилнеке булса да, шибиләре үзебезнеке. Авыл кешесенең шибешләргә булган ихтияҗын канәгатьләндерә алдырлармы? Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Быел хуҗалыкларда техника ремонтына алданрак тотындылар. Һәм бу дөрес тә булган. Хөкүмәт яңа техника алырга булышканда, шактый яңа трактор комбайннар алып калды җир хуҗалары. Аларның күбесе чит илдә эшләнгән, куәтле техника. Хәзер менә шикләүләр кертелгәч, аларны запасчаслар белән ничек тәэмин итәрләр. Республиканың аграр министры урынбасары Рафаил Фаттахов әйтүенчә, импортны алыштыру хакында уйлана башлаганнар. Әлеге уңайдан үзебезнең заводларда да кайбер детальләрне заказ биреп эшләтеп булыр иде. Әмінә мотор мойларына бәяләр бик тә кыйммәтләнде хәзер. Татнефть җәмгыяте шундай сыйфаттагы мойлар эшләп чыгара алырмы? Ягулыкка килгәндә борчылыр урын юк дип ышандырдылар. Ташламалы ягулык күләме язгы кырышларын башкарып чыгарга һәм терлек азыгы әзерләү чорына да җитәрлек. Бу атнада без Арча районының Яңарыш агрофирмасында булдык. Биредә тагылма агрегатларны, аларны тагып йөрерлек техниканы әзерләп куйганнар. Фермаларда эшләүче тракторларга да үз чираты белән капиталь төзекләндерү үткәрелә. Biz kızdan remontlaгач үзенә күрә безгә хаклык сизелмәде. Ну хуҗалар беләдер инде. Тәҗрибәсе булган кеше авыл хуҗалыгында кайсы эшне кайчан башкарасын яхшы белә. Кырга чыгасы техника һәм агрегатларны әзерләгән арада фермада эшли торган тракторларны да үз тәртибе белән төзекләндерәләр. Яңарыш агрофирмасында чит ил тракторы берәү генә. Хәер, үзебезнең илдә эшләнгән куәтле техникага да кирәк-яракларның бәясе шактый артты. Кире чалбарлы дата тракторларына кайтуда мәсьәләне тулысынча хәл итә алмас мөгаен. Бу хуҗалыкта да өчәү генә калган индалар. Үзенә күрә аерым төрле кешеләр бар. Менә шул кешеләр дизельдән аерып булмый шул кешеләрне. Менә бар, менә безнең менә шул сезнең артта торган Касимов трактористы бар. Әйтәсең икән, давай Олежек на трактор дисәң, ул аны икедә уйламый, утырада. Ну, ул күпчелек вакытта хәзер вакытта басуда кулланылмый. Шул бульдозер таккан, монда тирес иттерү, шундый эшле, харч тарту, шундый эшле мәшгуль инде. Аларның үз кыйммәте бик кыйммәткә төшә. Аларның ремонтлары бик күп. Иске тракторларны сәгать кебек эшләтүчеләр дә юк түгел әле. Сергей Козлов шундыйлардан. Мондый оста кулга һәр хуҗалыкта ихтыяҗ зур. Техникада матур иттереп эшләр өчен техника гелдә эшләп торыр өчен аны ярата белү кирәк. Техниканы яратсаң, иске мол, яңа мол эшләячәк ул. Аны белеп торырга кирәк, кайда кирәк запчас алыштырырга, кайда тузып килә, барсын карап торырга кирәк вакытында. Вакытында карап торсаң, эшләячәк. Кытанга 20 ел булсын, 30 ел булсын. Әлегә һава шартлары игенчеләрне тынычландыра кебек. Шулай да кырга чыгу дәрте артканнан арта ди Илһам Мингалимов. Кечкенә көндәлек монда Менсельхоздан килеп безне тикшереп киттеләр. Алардан ашар бәя билмәделәр. Үзебезнең бар шул классический сеялкалар бар инде, шул бар сыпкалар. Алар шул комплектау итеп, басуга чыгу, аны көтеп кенә торабыз инде Алла бирсә. Техника кырга чыгамы яки башка эш башкарамы, аның кабынып хәрәкәт итүе генә җитми. Тормозы да, утлары да, руль системасы барысы да төзек булырга тиеш. Ел сайын техас моторны уздыруга үзебезнең таләпләрне җиткерәбез, җитәкчеләргә, инженерларга аларның әзерлекләрен алдан оештырабыз һәм график нигезенә барып техас моторларны уздырабыз. Менә безнең агрофирма Заря базасында семинар уздырылды. Ничек техас мотор булырга тиеш, ничек техника әзерләргә тиеш дигән, бу өйрәнеп китү өчен җитәкчеләр өчен дә, яшьләр инженерлар өчен дә бик әйбәт күренеш булды. Яхшылап әзерләнгәннәр иде. Булай төзек техас моторга әзерлек начар түгел дип әйтәм. Мин аны белеп торам инде. Һәрбер агрофирма әзерләнә, график нигезендә техас моторлар узачаклар.
Бәяләрнең кисәк артуы хуҗалык җитәкчеләрендә уйланырга мәҗбүр итә. Яңарыш агрофирмасы шушы көннәрдә тотылган комбайн сатып алган. Бүген аны Габделхак Касыймов исәпкә кую белән мәшгуль. Арча районында 31 дәнә чит ил тракторы исәптә. Бүген аларның барысы да төзек. Тик менә аерым детальләре туза башласа, аларны чит илдән кайтарып булмаячак. Менә хәзер Минпромторг белән сөйләшү алып барыла. Күп кенә двигатель, коробка запчастларын зур тракторларга эшләнә торганнарны үзебездә Татарстанда булган предприятиеләрдә, менә бу авиационный, Зеленодольский судостроительный заводлар белән эшне алып барабыз. Импортозамещение өстендә бик каты күп кенә вакыт итәбез инде, сарыф итәбез шушы эшләрне эшләр өчен. Бүгеннән үк комбайннар ремонтында башларга киңәш итәләр аграр министрлыкта. Чөнки запас частьләрне кайтартуда 2 айга сузыла. Бәяләре хакында әйтеп тә торасы юк. Запчастларга бәяендә 30%, 50%, даже 100% аткан запчастлар да үзләрдә бар. Менә әйтегән Нихолның бер коррупцияны ремонтлау инде 6 миллион ярымга төшә инде. Менә шундый зур бәяләр инде. Импортный техника гына түгел, безнең совет техникасына да бит инде запчастлар атты. Үзебезнең шушы, үзебезнең монда Россиядә эшләнгән техникада запчастлар атты инде. Сүздә юк, үз кыйммәтен инде шушы җитештерген продукцияның үз кыйммәтен арттырачак инде. Аграр министрлыкның махсус комиссиясе районнардагы хәлне күздән кичергән. Бүгенгә барлык техниканың 98% кырга чыгарга әзер. Узган ел алган яңа техникалар зур ярдәм булачак әле бу язда. Запасчисләргә 40%-ка бәяләр күтәрелде. Теге елны акча түләп куеп, әле техника алып кайт булмаса, барыбыз әзрәк соңгарак калып, теге елгы шартлар, алар бу елгы шартларга караганда күпкә яхшырак иде. Менә бу атнада Краснодар комбайн заводы белән сөйләшү алып барабыз. Чөнки кайсы бер зур агрохолдингларга 23-25 комбайн алып кайту вопрослары туа, чөнки заводлар тоже тәэмин итә алмыйлар. Быел елны бик авыр. Теге елны без 13 миллиард 900 миллионлык техника кайтарган булсак, ел дәвамында быел менә шуның яртысын кайтара алабызмы, юкмы әле тоже сорау туа бу вопросларда. Арча районында исә былтыр яңа 17 трактора, 8 бертөк суктыру комбайны, 6 шәшү комплексы алынган. Барлыгы 600 миллион сумлык диделәр. Шәшүлек орлыклары әзер. Бер караганда әллә ни авырлыклар юк та кебек. Акча гына кирәк. Безнең барлыгы инде 750 миллионлап акча кирәк. Шушы язгы эшләрен башкарып чыгарга. Моның инде яртысыннан күбрәге инде үз акчалары белән башкарып чыгалар хуҗалыклар. Шул вакытны безнең 150 миллионнап инде кредитлар да алалар. Аннан башка булмый, кредитлар алмыйча булмый. Шул вакытны займнар да алалар, шул вакытны инде менә сөт тапшыручы яки икмәк тапшыручы компанияларда әзрәк займ биреп торалар. Менә шулай итеп положение чыкмыйча булмый. Ашлама бәяләр дөрестән артты. Ашлама бәясенә без анализ ясаган идек. Соңгы 3 елда инде 211-250% ашлама бәясе артты. Быелгы язгы кырышларына игенче механизаторлар, хуҗалык җитәкчеләре әнә шундый уй ниятләр белән әзерләнә. Әлегә борчылырлык урын юк. Иң мөһиме, һава торышы гына күңелләрен төшермәсен. Зурмы дисәң, ул район зур түгелдер. Сүзебез Менделеевский районы турында. Шулай да бер җирлектә 3 сугым цехының эшләве, шөгылен бизнес дәрәҗәсенә күтәргән фермерлары һәм яңача фикерләүче, халкының тормышын яхшыртырга тырышучы җитәкчесе бар бу районның. Аграр министры Мурат Җамбаров белән Менделеевскийга чираттагы сәфәребездә без моңа тагын бер кат инанып кайттык. Фермерларның эш юнәлеше дә башкача аларның. Бер урында таптану түгел, гел нидер эзләнүдә алар. Киләсе видеоязманы караганнан соң сез моңа үзегез дә инанырсыз. В 2018 году съездил... Мондый уй 2018 елны Үзбәкстанга дөнья күләм авыл хуҗалыгы күргәзмәсенә барып кайткач туды. Мин анда үземнең кросс-доминант тавыкларын алып барган идем. Ресторанда үзбәкчә кыздырылган шеби ите белән сыйладылар. Ул бройлердан түгел, йомырка сала торган токымнан калган яшь әтәчләрдән әзерләнгән иде. Бик тәмле тоелды. Бездә андый продукция юк иде әле ул вакытта. Фермерның мондый төр продукциясе экологик яктан чиста һәм хәләл бәяләмәсенә ия. Эшмәкәрнең үзе әйтүенчә, бу төр товарны җитештергәндә антибиотикларда үсү гормоннары да кулланылмый. Хәзер бит хәләл тамгасы булган ризыкларга сорау артты. Вкус очень вкусный. Говорю, кожа тоненькая. Ите бик тәмле, төсе каз итенә охшаганрак, тиресе юка.
Бүгінгі күндә фермер ай сайын 10 000 баш яшь әтәч суеп сата. Итне якын тирәдә генә түгел, хәтта Казакстан, Үзбәкстан, Белоруссия халкы да үз итеп өлгергән. Тауык итен сыйфатлы итеп эшкәртү өчен барлык шартларда көйләнгән биредә. Күптән түгел модульле сугым цехында ачканнар. Молодой петушок, здесь рецепт есть. Менә бу яшь әтәч, монда әзерләү рецепты да бар, авырлыгы 450-500 грамм, эш башлары да шунда куелган. Бүген аграр министр Марат Жаббаров шундый фермаларның берничәсе белән танышты. Менә монда мәсәлән узган гасырның 80нче елларында зур сөтчелек комплексы булган. Шул фермаларда зоотехникта җитәкче дә булып эшләгән Ростислав Иосифов ул чорны әле дә сагынып искә ала. Элеккеге комплекс эшен яңарткан, әмма ул чордагы күләм юк инде. Равил Миндубаев хәзер монда үгезләр симертә. Әлегә 75 баш малы бар. 6 айлык Абердин Ангус, Галштин токымлы үгез бозауларны сөтчелек белән шөгыльләнгән ире хуҗалыклардан сатып ала. Терлек азыгын үзе үстереп әзерли. Фермер хуҗалыгында барлыгы 9 кеше хезмәт куйса, үгез симертергә икесе дә җитә. Кайчандыр шушындагы сөтчелек комплексында эшләгән Василий Григорьевка кабат шушында хезмәт куярга насыйп булган икән. Хорошо, конечно. Яхшы инде, эш урыны бар бит. Элеккеге фермада эш җаваплырак иде. Савымны арттыру, яшь бозауларның сакланышын тәэмин итү, ә монда иң мөһиме ашату, хезмәт хакы да яхшы, 35 мең чыга. Василий телгә бик оста булмаса да ышанычлы эшче икән, ә заманында ат казанган терлекче исемен биргәннәр үзенә. Тагын шундый тәртипле, ышанычлы, күңелен биреп эшли торган берничә кеше булса, мал санын арттырсаң да куркыныч түгел, ди Равил Миндубаев. Но если ему дадут, конечно, субсидию, было бы прекрасно. Аңа субсидия бирсәләр бик яхшы булыр иде. Кеше җанын биреп эшли бит. Яңа ферма ачылгач, яңа эш урыннары да барлыкка киләчәк. Әлеге ферманың 270 гектар җире бар. Мал санын арттыру белән тагын 60-70 гектар сорыйсы булыр инде, ди Равил әфәнде. Әбет вакыты җитте, менә ашарга сорыйлар, бозаулар. Хәзер печән бирәләр. Электән Менделеевск районы авыл хуҗалыгы өлкәсендә әллә ни уңышлары белән мактана алмады. Күрсәткечләре дә бик тыйнак иде. Соңгы елларда бераз күтәрелеш сизелә. Фермерлары күп булмаса да кичкенә генә районда 3 сугым цехы эшли бүген. Шуларның 3-нчесе дуңгызчылык комплексында урнашкан. Монысын фермер гына түгел, гаилә фермасы дисәк дөрес булыр. Мы занимаемся. Ничек кенә булмасын, без яхшы эш белән шөгыльләнәбез, халыкны сыйфатлы дуңгыз ите белән тәэмин итәбез. Белеме дә, дуңгызчылыкта эшләү тәҗрибәсе дә булгач, Рафаил Габдрахманов һич икеләнмичә тотынган бу эшкә. Ит җитештерүне тәмамланган цикл белән алып барабыз. Дуңгыз балалары туа, аларны үстерәбез, сугымга озатабыз. Күптән түгел Голландиядан, Норвегиядан токымлы ата дуңгызлар кайтарттык. Ясалма орлыкландыру ысулын кулланабыз. Ай сайын монда 300-450 тонна ит җитештерәләр. Бүгенге көндә 1200 баш дуңгыз исәпләнә. Хуҗалыкка чир керсә, югалтулар зур булачак. Шуңа да чучкаларның Африка чумасына каршы уяулык югары дәрәҗәдә. По-татарски скажем, Аллаһ шөкер. Безгә тимәде бу афәт, Худайга шөкер. Без малларның иммунитетына бик зур игътибар бирәбез. Моңа вакцинация һәм балансланган ашату керә. Хәзер инде баш санын тагын да арттыру, уңыш күләмен үстерү хакында уйланырга, булган кыенлыкларны чишү юлларын эзләргә кирәк, ди район башлыгы Ратмир Билеев. Но и одно из направлений это выращивание овощных культур. Тагын бер юнәлеш артка калып бара. Яшелчәлек юк бездә. Ә бит мәктәпләрне, балалар бакчаларын ашатырга кирәк. Бу мәсьәлә буенча уй ниятләребезне тормышка ашырасыбыз бар. Тиешсез кулланыла торган җирләрнең бер өлешен инвесторлар җәлеп итеп хәл иткәннәр. Быел Белогривка исемле Мәскәү компаниясе 400 баш мөгезле эретерлек өчен экоферма төзергә җыена. Бүген районның һәр хуҗалыгына да язгы кыр эшләрен оешканлык белән башкарып чыгу бурычы куела. Бүген менә аммоний заводында да булдык, сөйләшеп чыктык безнең республикага бөтен объем удобрений месячный селитр, карбамид үзебезнең шул аммоний заводыннан кайта, да планлаштырылган график буенча удобрениене кайтып бара, атласа чәчүләр башланганчы удобрениеләрне бөтен хуҗалыкларда кайтып җитәргә тиеш, планнар шундый. Бәяләр үзгәрергә тиеш түгел, ашламалар хуҗалыкларга декабрь аенда сөйләшкән бәяләр белән озатылачак дип ышандырды министр. Быелгы яз ничек килер? Әлеге сорау күпләргә тыңгылык бирми торгандар. Соңгы еллардагы күзәтүләргә нигезләнеп, кышын карның күп булуын әйтә алабыз. Ә менә җәен киресенчә явым-төшемнәрне зарыгып көтәбез. Башка төбәкләр белән чагыштырганда, бездәге җәйнең температурасы да күтәрелә бара.
Демек, барыбер дә туфрак эшкәртү ысулының корылыкка каршы тора торганын кулланырга, культураларның да чыдармыракларын чәчәргә туры киләчәк. Уҗымнарның ел сайын сынатмаганнары күз алдыбызда. Язлар исә тыныч килә. Күптән ташу акканын күргәнебез юк бугай инде. Быелгы яз турында галим Алик Шайтанов менә ниләр сөйли. В этом году мы тоже ожидаем такую же спокойную весну. Быелда язны авыл хуҗалыгы өчен уңай булыр дип көтәбез. Туфракка килгәндә көздән дә дым җитәрлек кирип калды. Әкрен генә эреп, карлар да туфракның уңдырышлы өлешен юдыртмыйча җиргә сеңеп бара. Булай булса 25 апрельләргә басулар өлгереп, шәшәсен чәчеп, тиз арада булган дымны саклап калырга кирәк. Җәйләр елдан-ел исселәнә, явым-төшемнәр азая. Быел да шулай булырга охшаган. Шуңа күрә технологияларны түгел үтәү шарт. Ә инде культураларга килгәндә судан күләне, соргы-суданка гибриды һәм көзге культураларга өстенлек бирү файдалы булыр. Авыл кешесе әкренләп казурдак бәбкәләре, чебиләр алырга әзерләнә. Аларны чебешләр белән тәэмин итеп торучы инкубаторларның хәле ничек? Әлегә дә баягы бәяләр артмасмы? Соңгы вакытта безгә әнә шундый иштәлектәге сораулар яудыралар. Авыл халкының булай борчылуы аңлашыла да. Мәсәлән, мөгезле эретерлек асрамасалар да кош-корттан бизмәде бит алар. Хәлгә бераз ачыклык кертү максаты белән Соба районы Тимершык авылындагы инкубаторга юл тоттык. Алар күптән инде тәүлеклек чебиләр сата. Соңгы вакытта үстереп тә тәкъдим итә башладылар. 26 март көнне беренче чебешләре чыккан инде. Соба кулланучылар җәмгыяте дә йомырканы читтән кайтартырга мәҗбүр. Быел бу эшнең җиңел булмавын һәр кайсыбыз аңлый. Аның нечкәлекләрен киләсе видеоязмада ачыклап карарбыз. Бәк күп сорыйлар чебине, менә кичкенәсен дә күп сорыйлар. 3000-нән артыгын саттык, инде моның калганын үстереп сатабыз инде. Сорыйлар бәк күп. Соба кулланучылар җәмгыятенең Тимершык авылындагы инкубаторында беренче чебиләр 26 март көнне чыккан. Башка еллардан аермалы буларак йомыркаларны 2 мәртәбә күбрәк салганнар инкубаторга. Биредәге шкафлар Венгриянеке. Программа барысында контрольдә тотады Илшат. Әмма кеше карап тормаса булмый. Шуңа тәүлек әйләнәсе киз утыралар. Браклар булды. 23 меңнән артык йомырка салдык. Процент чыгышы 72% булды. Үзегез күреп торасыз инде, күп процент чыкмый. Узган елда 3 елларда әйбәтрәк. Узган елда менә 80. Без 80-не чыгара алсак, без инде сөенәбез. 80-не әйбәт дип шутлыйбыз инде без. Быел йомыркаларның беренче партиясе Венгриядән кайтарылган. Юлы ерак, өстәвенә таможня контролен үтәсе. Якынча 14 көн вакыт үткән. Йомыркалар озак торган саен чебиләрнең чыгышы кими. Чит илдән кайта йомыркалар. Юлда озак йөри. Вот без белгәнчә инде бер атнадан артып китсә, уже процент чыгуның проценты кими. Быел чебигә талоннарны авыл халкы гыйнвар аенда ук сатып ала башлаган. Ул вакытта чит илләр чикләүләр кертер, йомырка бәясе артыр дип кем уйлаган? Менә беренче партия безнең Яшерин Батырды йомырка кайтты 34 сумнан, икенче партия кайтты 51 сумнан. Ә безнең талон сатылды барыбер эркәге бәя белән. Менә 3-нче, 4-нче партияларда рәтләнеп китеп, шушы хисапка без шушыны үзебезнең финанс положениене саклап калып, нормально убыточный итеп эшләмәскә тырышабыз дип шанып калам. Без беренче партияны саттык 250 сумнан талонны. И шушының белән без халыкка чебине, бер айлык чебине 250 сумнан тәэмин итәбез. Бер суткалык, бер көнлек инде безнең 80 сум. Республикада инкубаторлар җитәрлек. Аннан соң чебешләрне 20 көнлек, бер айлык итеп үстереп бирүче фермерлар да авыл халкының ихтыяҗын тәэмин итеп тора. Тик менә инкубаторларга җитәрлек йомырка гына юк икән. Нишәп без аны Венгриядән алырга тиеш, нишәп Испаниядән көтәргә тиеш. Бүген көндә безнең республикада безне вак кичкенә шушы фермерларны, дип әйтәсе кирәк, спакаларны, инкубаторларны тәэмин итү өчен бездә йомырка юк. Бездә поголовье юк. Бройлерның. Бар Акбарс ул только үзеңне обеспечить ала. Шулга күрә без читтән алырга, кыйммәтле товар алырга тиеш булабыз. Дальнейшем менә министерствоның бик зур программалары бар. Үгез үстерәләр, сыер үстерәләр, атлар үстерәләр. Игътибар итәргә кирәк ди менә шушы чебигә. Чебигә нәрсәгә игътибар кирәк? Үгезне, сыерны авылда әбидәген бабайда тоталмаска может. Менә шушы чебине ул 50-не, 100-не алып үстерә. Үзе күпмесендер ашый, калган шуның белән бөтен туганнарын, кызларын, балаларын тәэмин итә. Артыгын даже безгә сатып, без шуны ярмаркаларда шәһәр халкына да җиткерәбез. Бүгенге вазгыятның катлаулы булуы чеби чыгаручыларга да тәэсир итми калмаган. Елдагыча авыл кешесенең тавык чебешкә соравы зур. Ул бәяләр күтәрелүне аңлап та җиткермәскә мөмкин. Январь аеннан акча түләп куйдым.
еш шибиге, бір айлық шиби алашақмын. Бик әйбәт үсә шибиләре. Шиби де алмағаш, қаз да алмағаш, ауылда тірлік та асырамағаш. Ничек яшисең инде, әлбит хәрәкәттәбез. Хәтерләсәгез, хөкүмәт күпләп кош-корт үстерүчеләргә акчалата ярдәм итә иде. Узган ел субсидияләр туктатылды. Халык шул ярдәмне кире кайтаруларын көтә. Авыл халкы менә сөт җыючылардан да менә берсен булса да субсидияны көтә халык. Менә шибигә узган ел булмады. Менә кеше 60 сумнан 100 алайды. Менә казны 30-35 алган кеше 50 алайды субсидиягә кызыгып, безгә күпмесе дә бушка кала дип. Менә безнең күршедә 80-нән узган әби белән бабай яши. Алар да 70 алайды, 50 каз алайды. Менә хәзер алар субсидия бирми, безгә шулай да җитә дип әйтәләр. Менә кызыксынып барып тутырайык без сезгә. Бирсеннәр инде күп акча түгел, авыл халкы бит инде безгә дә риза. Без авыл кешесенең әлеге гозерен аграр министрлыкка да җиткердек. Җавап алу белән сезгә хәбәр итәрбез. Тимершык инкубаторында чыккан шибиләрнең бер өлеше собага менгерелде диделәр. Биредә аларны бер айга кадәр үстереп ияләренә тапшырачаклар. Ни өчен дигәндә, үстерелгән шибешләргә сорау артканнан арта. Шибиләр сатылмыйча калмый, җитми дә әле кай вакытта. Язылып, бөтен кеше язылып куелган, талоннар сатылып беткән. Инде хәзер бу беренче партияга, уже икенче партияга язылалар инде. Шибиләрне нәкъ менә 20 көнгә тикле үстерүе мәшәкатьле. Һәркемнең тәүлеклек шибешләрне тәрбия кылырлык мөмкинлеге дә юктыр. Бик җиңел эшләр түгел инде, действительно аларны бәләкәй бала тәрбияләгән кебек тәрбияләргә кирәк. Иң беренче аларга инде һәр вакытта да вакытында тиешле даруларын ишертергә кирәк. Аннан соң азыкларын вакытында режим белән ашатырга кирәк. Суларын һәр даим тикшереп торырга кирәк. Әле менә җитәме, юкмы дип. Һәр көн шушылай без аларны көн дәвамында карап торабыз инде. Шушылай итеп тәрбияләмәсәң, шибиләр бик үсмәскә мөмкин. Әле Соба районында, бройлерында, каз үрдәгендә күпләп үстерә ул кешесе. Иң мөһиме, кош ите сатуда кыенлыклар юк диләр. Хәзер интернет заманы. Социаль челтәрләрдә мәгълүмат урнаштыручылар да җитәрлек. Ярминкәләр дә әнә көзен генә түгел, язгы чорда да оештырыла. Көндәлек карап барасың, үзләренең продукцияларын анда дагы тәкъдим итәләр. Продукция бүгенге көндә теге урнаштыру җайлы дип әйтәбез. Избит әйбәт бара. Авылда кеше кими, авыл улыгая дибез. Әмма анда төпләнеп яшәүчеләрне эш белән тәэмин итү, аларга өстәмә крем алу юлларын булдыру белән кулланучылар җәмгыяте шөгыльләнергә тиеш. Соба райпасы бүген шеби үстереп бирүдән тыш, халыктан сөт тә җыя, литран 29 сумнан. Шәүкәт Гайнетдинов әйтүенчә, барлык юнәлешләрдә дә куллашларга мөмкинлекләр җитеп бетми әле. Көн тәртибе көн сайын үзгәреп тора. Менә быел гына бәрәңгенең кем уйлаган 35-50 сум. Элек аны моннан апайты Владивостокта саталар, дальнобойчик малайлар 50 сумга, 40 сумга, ул безнең башка сыймый торган ул. Краснодарда бәясе бәрәңгенең 20 сум икән дип. Бөтен бакчаларыбызга печән утыртып бетердек. Тегесен эшләдек. Менә бүген көндә бу яңа направление. Моның өчен шушы безнең райпалар белән без заготовительләр дип атым үзебезгә симәләне безнең аша биреп, шушы хуҗалыкка безне җиткереп, аның үсешен без карап, наблюдать итеп, шушы кешедән ягына сатып алып, шушы кешегә сәүдәгә кертеп җибәрү безнең төп бурыч булырга тиеш. Тагын бер кат исегезгә төшерәбез. Әгәр бакчагызда яшелчәне күбрәк мәйданда үстерергә ниятлисез икән, районыгыздагы кулланучылар җәмгыятенә мөрәҗәгать итегез. Алар сезне яшелчә орлыклары белән тәэмин итәчәк. Көзлектә исә үстергән уңышларыгызны сатып талачак. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә үзегезне борчыган сорауларыгызны WhatsApp номерына юллый аласыз. ВКонтактедагы төркемебез дә сезне тыңларга әзер. Исәнлектә күрешергә язсын. Туган җиребездә бәхетле мул яшит.